Әлеге хикәяне без Аллаһының әмерен үтисе урынга шайтан сүзенә кулак салган атабыз Адәм белән анабыз Хавадан башлыйбыз. Алар Ходай сүзеннән чыгалар һәм шул сәбәпле Ходай белән кешеләр арасындагы камил мөнәсәбәтләр бозыла. Шулай итеп алар гынахның нәрсә икәнен аңлыйлар һәм үлемгә дучар ителәләр. Алар агач яфрагы белән үзләренең оят җирен капларга тырышалар. Әмма әлеге каплавыч Ходай күңеленә хуш килми. Һәм Аллаһы рәхмәте белән алар үзләренә хайван тиресен кием итәләр. Ходай шулай итеп, аларның оят җирен каплар өчен хайванны беренче булып үзе чала. Адәм белән Хаваның Кабил вә Хабил исемле ике улы туа. Кабил Ходайга дигән бүләкне үзе үстергән уңыштан китерә. Хабил исә корбан итеп бер баш терлек һәм аның канын алып килә. Аллаһы Тәгалә Хабилнең бүләген кабул итә, Кабилнекен кире кага. Ни өчен дисәгез, чөнки гынах үлемгә китерә һәм безне Ходайдан аера. Гынах өчен тере җанның каны белән түләү зарур. Кабил көнләшеп Хабилне үтерә һәм шул рәвешле кешелек дөньясын караңгылык юлына китереп кертә. Изләгән еллар үткәннән соң җир йөзен тәмам бызыклык баса һәм Ходай Нухтан һәм аның гаиләсеннән башка дөньяда бер кем дә яшәргә лаек түгел дигән әмер чыгара. Аллаһы Нух пәйгамбәргә зур көймә ясарга һәм җир йөзендәге бар кешегә озакламый гынахлылар җәзага тартылачак. Ходай рәхмәте белән бары тик көймәдә генә котылып булачак дигән хәбәрне таратырга куша. Халык Нух сүзеннән көлә генә. Әмма көннәрдән бер көнне көчле яңгыр ява башлый һәм җир йөзе су астында кала. Бу хәлгә бер кем дә әзер булмый. Туфан сулары бар кешене, терлекне һәм кыргый җанварларны юк итә. Шул рәвешле дөнья үзенең гынахлары аркасында һәлак була. Бары тик Нух белән аның гаиләсе һәм Ходай көймәгә утырткан хайваннар гына котылып кала. Ибраһим пәйгамбәргә килгәндә исә Ходай аңа үзенең улын корбан итәргә куша. Кайгыга төшкән Ибраһим Аллаһы сүзенә буйсына. Улын тауга алып менеп, Аллаһыга тугрылыгын гамәлдә исбат итмәкче була. Ата кеше үзенең улын чаларга җыенган мәлдә Ходай аны туктатып кала. Һәм бала урынына бер сарык тәкәсе бирә. Ибраһимның улын шушы терлек йылып ала. Чөнки кан өчен кан, җан өчен җан белән түләү зарур. 400 ел вакыт үтә. Исраил халкын Мисыр кыллыгыннан коткару өчен Аллаһы Муса пәйгамбәрне җибәрә. Мисыр патшасы моңа каршы чыга. Шуның өчен Аллаһы аны бер-бер артлы җәзага тарта. Соңгы җәза итеп, һәр гаиләдәге беренче угылны үтерү өчен Ходай үлем фәрештәсен җибәрә. Исраил халкына исә Ходай корбанга бәрән чалырга һәм ишек яңакларына аның канын сыларга әмер бирә. Үлем фәрештәсе шушы канны күрсен өчен һәм йорттагы беренче булып туган ир баланың корбан чалып йылып алынганлыгын белсен өчен эшләнә бу. Әгәр кешеләр яһүд, мисырлы, кыл яки ирекле булуга карамастан Ходайны тыңлаган булса, балалары котылып калыр иде. Әмма ул төнне нәкъ Муса алдан әйтеп куйганча була. Корбан китермәгән һәм шулай итеп Ходайның мәрхәмәтен кабул итмәгән гаиләләргә ачы хәсрәт килә. Вакытлар узганнан соң кешеләрнең гынахлары кичерелсен өчен Аллаһы Муса аша бер канун ирештерә. Тәүрәт китабында язылган әлеге канун кушканча, гаепле кеше руханига корбанлык мал алып килергә, үзенең гынахларын хайванга күчерү өчен аның башына кулларын куярга, аннары терлекне соярга тиеш. Шулай итеп, чалынган терлекнең каны белән гаепле кешенең гынахы йылып алына. Давыд патша һәм пәйгамбәрләр Муса кануны буенча яшиләр. Әмма шул ук вакытта алар терлек каны кешенең гынахын каплый ала микән? Бәлки бу киләчәккә кагылышлы берәр ишарә генәдер дип фаразлыйлар. Давыд дөньяга килергә тиешле Мәсих турында пәйгамбәрлек итеп, ул Давыд нәселеннән чыгар, патша кебек идарә итәр. Шул ук вакытта тыйнак һәм шәфкатьле булыр дип әйтә. Мәсих гынахсыз, камил, бер гаепсез саф кеше булыр.
Ул газаплар күрер, аннары үлемгә дучар ителер. Ул иң камил, иң бөек корбан саналыр. Гайса Мәсих тирлек абзарында дөньяга килә, чөнки ата-анасына башка җирдә урын табылмый. Давыд патшаның мәхәббәт, әмма ярлы тукымы гыйффәтле кыздан изге булып туа. Изге язмада телгә алынган Мәсих тууына шаһит булыр, аңа хөрмәт күрсәтер өчен бала янына ярлы көтүчеләр дә, көнчыгыш тарафтан бай акыл ияләре дә килә. Гайсаның вәгазьләре хакыйкать, иминлек, күндәмлек турында. Ул бер үк вакытта тыйнак балта остасы да, зирәк фәлсәфәче дә. Худайны ярата сорынга, гырыф-гадәтләрне үтәү белән мавыккан 200 дин әһелләрен ул фаш итә. Әмма тәүбә иткән гынахлылар аны бик тә ярата. Шукракларны, сукырларны, гарипләрне ул савыктыра. Җинле кешеләрдән явыз рухларны куып чыгара. Хәтта үлеләрне дә терелтә. Үзенең йорты булмаган ил гизүче остаз, Аллаһны яраткан кешеләрне тақвалыкка өндәүче һәм яңа дәвергә нигез салучы зат ул. Аллаһны Гайса атам дип атый. Ул безне атабыз кебек үк ярата дип өйрәтә. Изге Ходай Тәгалә кешеләр белән аталы уллы кебек яшәргә теләгән. Әмма кешенең табигате һаман гынахлы булып калган. Атабыз Адәм кылган гынах кешелекне Худайдан айырып куя. Гайса Мәсихкә исә кешеләрне Аллаһы белән яңадан татулаштыру юлы мәгълүм була. Яхья пәгамбәр Мәсих турында менә ул дөньяның гынахын үстенә алучы Ходай бәрәне ди. Гайса Аллаһы тарафыннан бөек корбан булыр өчен сайлап алына. Үтә саф, изге, камил вә гынахсыз буларак ул кешелекнең гынахлы табигате өчен йылым түләргә бердән-бер лаек зат дип табыла. Гаеплеләр урынына гаепсез, гынахлылар урынына изге зат корбан ителә. Ул моны Аллаһ Тәгалә хакына, кешеләрнең гынахларын йылу, аларны гынах кыллыгыннан коткару, атабыз Адәм югалтканны, ягъни Ходай белән камил мөнәсәбәтләрне кире кайтару өчен эшли. Хаҗка кадакланган Гайса Аллаһы Тәгаләнең ихтыяры буенча үлә. Аллаһы Гайсаны пәгамбәрләрнең язганы тормышка ашсын өчен дөньяга җибәрә. Аллаһының кудрәте белән Гайса дөньяның гынахын, һәммә безнең гынахын үстенә алучы корбан бәрәне. Аллаһы шунда гына туктап калмый. 3нче көнне Гайсаны ул үледән терелтә. Гайсәгә иман итүчеләр өчен бу ышанычлы вәгъдә. Алар үлсәләр дә мәңгелек тормыш өчен кабат тереләчәк. Үзенең шәкертләренә Гайса яңадан килермен дип вәгъдә итә. Әмма икенче тапкырында инде ул патша вә хаким буларак килә. Кеше Гайсәгә иман китереп, Аллаһы белән ике арадагы камил мөнәсәбәтләрне яңадан урнаштырырга мөмкин. Кешеләр гынахлы килеш үлмәсен һәм Худайдан мәңге аерылмасын өчен Мәсих ул кешелеккә Аллаһыдан ингән бүләк. Әмма бүләкне кабул итсәң генә, ул бүләк тулысынча синеке була.